татлы тел, туган тел, анам сөйләп торган тел. Татар телебезнең парлы сүзләр буенча онлайн практик өлешен башлыйбыз. Бүгенге дәрестә икенче ярда адашып калган үрдәк бәбкәсенә әнисен табарга ярдәм итәрсез. Моның өчен биремнәрне дөрес итеп үтәргә кирәк. Әгәр барлык биремнәрне дә үтәп чыксагыз, алар очрашачаклар. Башладык. Беренче бирем. Текстны укы, парлы сүзләрне генә күчереп яз. Тирә-як искиткеч тын. Тик ара-тирә йомшак җил. Беленер-беленмәс кенә исеп, яңа гына борынлап килә торган яшел үләннәр белән агачларның яшел яфракларын селкетә. Дөрес җавап. Тирә-як, ара-тирә, беленер-беленмәс. Афәрин, укучылар! Үрдәк бәбкәсе үзенең әнисенә табан дөрес юнәлеш алды. Икенче бирем. Төркемләп бирелгән сүзләрдән парлы сүзләр ясап яз. Беренче төркем. Әти, алай, уен, савыт, берәм, әйлән, йөгерә, аң, бала, көн, вакытлы, дус, дөбер, яше, көлә, дүртәр. Икенче төркемдәге сүзләр берәм, иш, саба, шатыр, вакытсыз, көлке, бәйлән, төн, көлә, белем, әни, шага, карты, болай, йөгерә, дүртәр. Дөрес җавап. Әти, әни, алай, болай, уен, көлке, савыт, саба, берәм, әйлән, бәйлән, йөгерә, аң, белем, бала, шага, көн, төн, вакытлы, вакытсыз, дус, иш, дөбер, шатыр, яше, карты, көлә, дүртәр. Үрдәк бәбкәсе әнисенә таба йөзүен дәвам итә. Өченче бирем. Мәкаль әйтемнәрдәге төшеп калган сүзләр урынына тиешлесен куеп яз. Алтын, көмеш яуган җирдән туган үскән ил артык. Ата-бабам торган җир, киндек каным тамган җир. Җирсез, йортсыз ил булмый, ашсыз, сусыз көн булмый. Җир суы бар җирен сөйләр, ил йорты бар илен сөйләр. Ил йорты юк, ниен сөйләр? Ниһаять, үрдәк бәбкәсе әнисен күрде. Олар янына барырга бик аз гына ара калды. Дүртенче бирем. Бу рәсемнәр үзара ничек бәйләнгән? Әйе, укучылар, әби-бабай, туган-тумача, әти-әни, бала-чага сүзләре гаилә темасына карый. Нәрсә ул гаилә? Гаилә ул иң кадерле, якын кешеләрең, сине яклаучы, саклаучы әти-әни һәм балалар. Дөрес, балалар. Гаилә һәркем өчен бик кадерле. Гаиләгезне яратыгыз, саклагыз, бер-берегезгә ихтирамлы булыгыз. Әлеге рәсемдәге сүзләрне кулланып, минем гаиләм дигән темага кечкенә хикәя төзегез. Укучылар, мин сезгә уңышлар телим. Хикәяләрегез матур килеп чыгар дип ышанам.
Үрдәк бәбкәсе ниһаять сезнең ярдәмегез белән үзенең әнисен тапты. Балалар, сез бөтен күнегүләрне дә матур иттереп эшләдегез. Рәхмәт сезгә. Шуның белән безнең бүгенге онлайн дәресебез тәмам. Киләсе дәресләрдә очрашканга кадәр сау булыгыз.